Hayırlı irte Россия 1 телеканалында Татарстан яңалыклары туры эфир студиясында Идел Кыямов. Безнең бүгенге чыгарылышта. Мәскәүдән алтын медальләр белән алтын көз бөтен Россия агросәнәгать күргәзмәсендә республикабыздан 6 предприятие җиңеп кайтты. Суларыбыз чиста булсын, Түбән Камада Каракүл сулыгын чүп-чардан чистарттылар. Имтиханнар расписание буенча киләсе елда бердәм дәүләт һәм төп дәүләт имтиханнары күчерелми. Татарстан президенты Төркиягә эш сәфәре вакытында Измир провинциясе сәнәгать зонасында булды. Рөстәм Миңниханов берничә предприятие эшчәнлеге белән танышты. Эссен пластик заводында су үткәргеч, телекоммуникацион, җыелган суларны агызуга билгеләнгән пластик торбаларның җитештерелүен карады. Автомобильләргә, көнкүреш техникасына, электроникага, мебельгә болтлар һәм ныгыту детальләре эшләп чыгаруга махсуслашкан Нормдживата предприятиесендә дә булды. Бүген мәгариф тармагында шул исәптән авыл җирлегендә иң күп вакансияләр математика, рус теле, физика, химия, биология фәннәре һәм башлангыч сыйныф укытучыларына туры килә. Бу хакта Татарстан дәүләт сайтында мәгариф, мәдәният, фән һәм милли мәсьәләләр комитеты утырышында Татарстанның мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин хәбәр итте. Мәгариф һәм фән министрлыгы кадрларга ихтыяҗга анализ ясауга зур игътибар бирә. Елга 2 тапкыр педагогларга ихтыяҗ буенча мониторинг уздырыла. Татарстанда һәр укытучы үз фәнен бик яхшы белергә, укучыны көндәшлеккә сәләтле итү өчен кирәкле педагогик компетенцияләр булдырырга тиеш. Югары уку йортларында педагогик кадрлар әзерләнә. Республикада бу юнәлештә барлыгы 15 000 студент белем ала. Казан федераль университеты аның Алабуга институтына һәм Чаллы педагогика университетына шушы контингент студентларының 90% туры килә. Соңгы елларда педагогик белгечлекләрдә укучылар саны арткан. 6 һөнәри белем бирү йортында белгечлек буенча 5525 кеше белем ала. Хатын-кызларның хезмәтен һәм хукукларын яклау. Республика дәүләт советының Мәрхәмәт, Милосердие хатын-кызлар депутатлар берләшмәсе, кеше хукуклары буенча вәкаләтле вәкил һәм профсоюзлар федерациясе белән берлектә бүген шушы темага багышлап кайнар линия үткәрә. Телефон экранда күрсәтелгән. Безнең Ишегалды республика программасы шәһәрдә яшәүне уңайлы итәргә тиеш. Алабугада ел ахырына кадәр тагын 14 Ишегалды төзекләндерелеп бетәчәк, 17 Ишегалдында эшләр тәмамланган иде. Тулырак киләсе репортажда. Ишегалдына яңа асфальт җәелә. Тиздән Алабугадагы әлеге Ишегалды яңа төсмер алачак. Бордюр ясалган инде, хәзер яңа тротуар ясала. Ишегалдында яшел газон, уен мәйданчыгы һәм яңа эскәмияләр булачак. Ремонтның тәмамлануын монда эшләүчеләр түземсезлек белән көтә. Впечатления у меня, вообще создаются очень положительные, хорошие. Тут удобно, хорошо, конечно. Наконец-то спотыкаться не будем. Ишегалдын төзекләндерү безнең Ишегалды республика масштаблы программасы ярдәмендә мөмкин булды. Аны республика президенты Рөстәм Миңниханов башлап җибәрде. Алабугада дистәләгән Ишегалды төзекләндерелә. Асфальт җәелә, урамга җиһазлар урнаштырыла, яктырткычлар алыштырыла. Бу Ишегалдында эшләр тәмамланган инде. Яңа эскәмияләр, урыннар куелган. Бинаның фасадын төзекләндергәннәр. Шулай ук биредә 20дән артык машинага исәпләнгән яңа парковка һәм балалар өчен уен мәйданчыгы барлыкка килде. Планлаштыру этабында ук барлык үзгәрешләр дә яшәүчеләр белән килештерелде. Без башта кешеләр фикерләрен тыңладык, аннары проектлаучылар белән эшләдек. Бу проектларны кабат халыкка күрсәттек. Кемдер күбрәк парковка, кемдер уен мәйданчыклары булдырырга теләде. Ягъни буларның барысына карап, чагыштырып, уртак фикергә килдек. Алабугада 17 Ишегалдында эшләр тәмамланган инде, ел ахырына кадәр тагын 14-ен төзекләндерәләр. Фарис Мөхәммәтов, Мурат Мешин, Илдар Галәүдинов, Татарстан яңалыклары, Алабуга. Узган уку елында ил буенча коронавирусқа бәйле санитар-эпидемиологик вәзгыять сәбәпле бердәм дәүләт имтиханнары күчерелгән иде. Төп дәүләт имтиханы бөтенләй уздырылмады. Киләсе елга нәрсәләр фаразлана? Тулырак киләсе репортажда.
Россия Мәгариф министрлыгы киләсе елда бердәм дәүләт имтиханнарын һәм төп дәүләт имтиханнарын күчерүне әлегә планлаштырмый. Бу хакта Мәгариф министры Сергей Кравцовка сылтама белән ТАСС агентлыгы хәбәр итте. Хәзер бердәм дәүләт имтиханын һәм төп дәүләт имтиханын уздыру өчен Мәгариф һәм фән өлкәсендә федераль күзәтчелек хезмәте белән бергә методик ярдәмлек әзерләнә. Имтиханнар уздыру көннәрен күчерү турында сүз алып барылмый. Расписание проекты буенча киләсе елда имтиханнар 3 этапта узачак. Вакытыннан алда имтихан бирү этабы 22 марттан 16 апрельгә кадәр дәвам итә. Төп этап 24 майдан 1 июльгә кадәр булачак. 3-17 сентябрьдә имтиханнарны истәмә рәвештә тапшыру мөмкинлеге бирелә. Төп дәүләт имтиханын тапшыру расписаниесе дә билгеле. Сынауларны вакытыннан алда тапшыру 20 апрельдән 14 майга кадәр, төп этап 21 майдан 1 июльгә кадәр дәвам итәр. Истәмә этап 3-22 сентябрьдә булыр дип планлаштырыла. Истәп шунысын да әйтик. Татарстан мәктәпләрендә укуларны онлайн форматта күчерү каралмаган. Сезонлы авырулар сәбәпле аерым мәктәпләрнең кайбер сыйныфларында гына вакытлыча укулар туктатылды. Фанис Мөхәммәтов, Татарстан яңалыклары. Социаль шелтәрләрдә пенсионерлар яшәгән йортларда волонтерларның пенсионерларга тиешле битлекләрне бушлай таратып йөрүләре турындагы хәбәр таралган. Авторларның язуынча, янәсе битлекләр наркотик матдәләр белән эшкәртелгән. Шулай итеп, явыз ниyaтле кешеләр ярдәмчесез өлкәннәрнең фатирларын талый диелә. Республика Эчке эшләр министрлыгыннан хәбәр итүләренчә, бу мәгълүмат чираттагы ялган. Хәбәрдә вакыйга урыны күрсәтелми, мәгълүмат чыганагына сылтама юк, хәтта торак пунктта билгеле түгел. Аның каравы мәгълүматны тарату үтенече бар, чөнки мондый хәбәрләрнең төп максаты кешеләрдә курку тудыру. Эчке эшләр министрлыгы социаль шелтәрләрдә дөрес булмаган мәгълүмат тараткан өчен 30 меңнән алып 100 мең сумга кадәр штраф каралуын искәртә. Түбән Камалылар яшел десантка кушылды. Шәһәрдә яшәүчеләр Каракүл сулыгын шүп-чардан чистартты. Казаннан килгән водолазлар су төбен кирәкмәгән әйберләрдән чистарткан арада волонтерлар яр буен тәртипкә китерде. Эш барышын безнең иҗат төркемендә күреп кайтты. Водолазлар бер-бер артлы сулык төбенә төшә. Бүген аларның максатлары кеше гомерен коткару түгел. Казан белгечләре экологик чарада катнаша, Сүбәләк күлен чистарта. Яр буенда да дистәләгән волонтерлар эшли. Чиста булачак хәрәкәт активистлары кулларына капчык алып, әйләнә-тирәне пластик шешә, кәгазьләрдән чистарталар. Экологик өмәгә сәнәгать предприятиесе хезмәткәрләре, студентлар һәм гади шәһәрдәшләр дә кушыла. Нижекамск районында Каракүл күленә килдек. Шәһәребезне шүптән чистартырга пычраклыктан әзрәк чиста булсын дип шәһәребез безнең. Төрле бүген безнең менә монда мусор, чүп алай күп дип әйтеп булмас. Ну чүп бар. Без эшлибез. Без һәр вакыт шундый мероприятияларны уздырабыз һәм безнең Түбән Кама шәһәребезне чистартабыз. Әйтергә кирәк, активистлар экологик чарада даими катнаша, атна саен яңа урын. Бу юлы яшел десантка Казаннан килгән белгечләр дә кушыла. Барлыгы 30 водолаз. Алар Рус җәмгыяте оешмасына карый. Гөлия Нигъмәтуллина, Фәхри Исламов, яңалыклар. Мәскәүдә традицион алтын көз бөтен Россия агросәнәгать күргәзмәсе быел 22-нче тапкыр үтте. Нәселле һәм товар терлекчелеген үстерүдә югары күрсәткечләргә ирешкән өчен бәйгесендә мөгезле эретерлек, дуңгызлар, сарыклар, атлар, җәнлекләр, кош-корт, балыклар тәкъдир ителде. Җиңүчеләр арасында Татарстан предприятиеләре дә бар. Бу турыда Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы матбугат хезмәте хәбәр итте. Конкурста катнашучы предприятиеләрне 10 баллы система буенча комплекслы бәяләгәннәр. Республикабыздан 6 предприятие, Ленин исемендәге нәсел заводы, Элита баш нәсел предприятиесе, Камский бекон, Гыйниятуллин исемендәге атчылык нәсел җәмгыятьләре, Карамалы агрофирмасы, Урал авыл хуҗалыгы ширкәте төрле номинацияләрдә алтын медальләр яулаган. Татарстанда күп балалы гаиләләр милек салымнарын түләү өчен 31 миллион сум күләмендә ташлама алган. Республикада шундый гаиләләрнең саны 46 мең. Ташламадан файдалану өчен гариза тапшырырга һәм салым инспекциясенә мөрәҗәгать итәргә кирәкми. Салым хезмәткәрләре үзләре социаль яклау органнарыннан мәгълүмат ала һәм салым салган вакытта ташлама ясый. Салым шигерү рәвешендәге ташлама инде 2нче ел гамәлдә. Аннан 18 яшькә кадәрге 3 һәм аннан күбрәк баласы булган аналар файдалана ала. Физик затлар
кенә салым буенча һәр балага фатир мәйданының 5 квадрат метры яки торак йортның 7 квадрат метры күләменнән чыгып салым шигерүе тәкъдим ителә. Россиядә гражданлык хәле актларын теркәү, архивларын цифрлаштыру һәм федераль реестрга кертү өчен 1 миллиард сум чамасы акча бүлеп бирелә. Татар һәм гарәп телләрендәге тарихи язмалар белән профессиональ тәрҗемәчеләр эшләячәк. Бу хактагы карар Россия хөкүмәт сайтында урнаштырылган. Карар нигезендә 1926 елдан башлап ясаган язмалар цифрлаштырылачак. Алардан бердәм федераль ЗАГС реестры булдырылачак. Кайбер язмаларның татар һәм гарәп телләрендә булуы ачыкланган. Аларны цифрлаштырганчы тәрҗемә итәргә кирәк була. Бу эшкә профессиональ тәрҗемәчеләр җәлеп ителә. Тарихи документларны цифрлаштыруны ел ахырына кадәр төгәлләү планлаштырыла. Казанның балалар хастаханәләре тиздән яңа китаплар белән тулылана. Медицина учреждениеләренә 1000-нән артык балалар китабы һәм 400 вакытлы басма тапшырыла. Бу хакта башкала мэриясенең матбугат хезмәте хәбәр итте. Чара игелекле китапханә проекты нигезендә үткәрелә. 7-нче шәһәр хастаханәсенә 300 китап һәм 50-дән артык журнал тапшырылган иде. 1-8-нче балалар шәһәр хастаханәләре, шулай ук 18-нче шәһәр клиник хастаханәсенең балалар стационары да яңа китаплар бирелә. Басмаларны җыю 2 атна дәвам иткән. Бу вакыт эчендә Казанның социаль объектларында яңа китап киштәләрен 2000-нән артык китап тулыландырган. Республика мөселманнары диния нәзарәте тарафыннан 26 сентябрь гышыр көне дип игълан ителгән иде. Бу уңайдан 3 атна дәвамында республиканың барлык үзәк мәчетләрендә гышыр садакасын җыю, азык-төлекне мохтаҗларга һәм социаль учреждениеләргә бүлеп бирү оештырылды. Әлеге кампания нәтиҗәләре буенча Татарстанда 1 миллион килограмм гышыр садакасы җыелган. Мөхтәсибәтләр арасында беренче урынны Балык Бистәсе районы алган. Анда 152 тонна бәрәңге, яшелчә, җиләк җимеш җыйганнар. Балтачта 87 тонна, Арча һәм Чирмешәндә халыктан 60 тонна продукт җыелган. Шулай ук Саба, Кукмара, Әтнә, Бөгелмә, Чүпрәле, Сорман районы, Теләче, Аксубай, Кайбыч районнарында яшәүчеләр дә гышыр садакасын җыюда зур активлык күрсәткән. Татарстанлылар аз керемлеләргә ярдәм итү йөзеннән республика мәчетләренә бәрәңге, чөгендер, кәбестә, кишер, кабак, суган, сарымсак, кабак, кабакча, алма, башка яшелчә, җиләк җимеш, бал һәм бөртекле культуралар алып килгән. Җыелган азык-төлек Татарстан мөселманнары диния нәзарәтенең Закат хәйрия фонды һәм Ярдәм милли ислам хәйрия фондының тернәкләндерү үзәгенә, социаль учреждениелар, районнардагы картлар, балалар йортларына, мөселман уку йортлары, мәдрәсәләр, мәктәпләр һәм балалар бакчаларына, Коръән хафизлар әзерләү үзәгенә, шулай ук турыдан-туры мохтаҗ гаиләләргә җибәрелгән. Закат хәйрия фонды Казанның 1200-дән артык аз керемле гаиләсен азык-төлек белән тәэмин итте. Гышыр ул садаканың махсус төре. Ул мөселман кешесенең үстергән уңышын җыеп алганнан соң, аның уннан берен мохтаҗларга бирүдән гыйбарәт. Октябрь революциясенә кадәр ислам динен тоткан татарларда гышыр садакасын җыю гадәти хәл булган. Ә советлар вакытында гышыр бәйрәмнәрен уңыш бәйрәмнәре алмаштырган. Хәзер бу хәйрия гамәле Татарстанның баш казые Җәлил хәзрәт Фазлыев һәм мәрхүм Вәлиулла хәзрәт Якуповның башлангычы белән яңадан республика мөселманнарының дини тормышына кире кайтты. Татарстанда 2017 елда 160 тонна, 18 елда 600 тонна, 2019 елда 1 миллион 110 тоннага якын гышыр садакасы җыеп таратылган иде. Татарстан мөфтие Камил хәзрәт Сәмигуллин үзенең Instagram шелтәрендәге аккаунтында имамнарга һәм ислам динен тотучы мөселманнарга мөрәҗәгать итте. Мәчетләрдә коронавирус инфекциясе таралуга каршы чаралар турында искә төшерде, җомга намазларын 10-15 минутка кадәр кыскартырга өндәде. Коронавирус инфекциясенең кискен таралуы куркынычы әле һаман саклана. Мөфти мәчетләрдә битлекләр һәм шәхси намазлыклардан файдаланырга кирәклеген искәртте. Шулай ук 65 яшьтән өлкәнрәкләргә һәм сәламәтлегенә зыян килер дип курыккан, иммунитеты какшаган кешеләргә гомумән мәчетләргә барудан тыелып торырга киңәш ителә. Бу мәсьәләгә карата фатвасы бар. Кызганычка каршы безнең вазгыятьтә һаман да әле куркыныч COVID-19 шире таралуы бар. Һәм шуңа күрә мөфти хәзрәтебез шундый фатва кабул итте. Мәчетләребездә җомга вагазлары 10-15 минуттан да артык булырга тиешле түгел. Һәм инде мәчетләребезгә килгән дин кардәшләребезгә, җәмәгатькә карата да таләпләр бар. Үзебезне һәм безнең янәшәбездә булучыларны куркыныч ширдән саклау нияте белән битлекләр,
Шулай ук шәхси намазлыклар белән мәчетләргә килергә кирәк булачак. Һәм инде әлбәттә мәчетләребездә булганда да социаль араны, дистанцияны сакларга һичшиксез кирәк булачак. Хөрмәтле җәмәгать, игътибарлы булыйк, без мәчетләребезне шушы куркыныч җир таралу урынына әйләндерә алмыйбыз. Шуңа күрә мәчетләребезне ябудан сакласак иде һәм бу мәсьәләгә карата барыбыз да игътибарлы булсак иде. Шулай ук 65 яшь һәм 65 яшьтән өлкәнрәк булган дин кардәшләребез гыйбадәтләрен яна әгәр дә куркалар икән инде шушы авылдан инфекцияләгәннән өйләрендә шәхсән кыла алалар. Моңа да мөфтиебезнең фатвасы бар. Һәм инде үзләренең сәламәтлекләре өчен борчылучы дин кардәшләребез әлбәттә шулай мәчетләргә килмичә гыйбадәтләрен ида кылсалар күпкә хәерлерәк булачак. Татарстан халкы мөгъҗизалар кыры тапшыруының соңгы чыгарылышын чын мәгънәсендә мөгъҗиза итеп кабул итте. Телетамашаның тулы бер чыгарылышы ТСРның 100 еллыгына багышланды. Уенда катнашучыларның халыкчан булуы, тапшыру барышында яңгыраган татарча җырлар тамашачының күңеленә аеруча хуш килде. Руслан Әмировның финалга кадәр җитеп сынатмавы ким дигәндә горурлык хисе уятты. Интеллектуаль тамашаның җиңүчесе безнең студиябезгә дә килеп, хис кичерешләрен хәбәрчеләребез белән уртаклашты. Сердобольный. Жер моңнары белән Казан тамашачысын гына яуларга хыялланган Руслан Әмиров мөгъҗизалар кыры тапшыруында катнашып, бөтен дөнья татарларының да күңеленә кереп калды. Ай, молодец! Ай, браво! Нижнекамск шина оешмасында иң оста тәгәрмәч ясаучыларның берсе ул. Әлеге тапшыру күрсәтелгәндә дә икенче сменада була. Ә мөгъҗизалар кырына ничек килеп эләккәнен Руслан менә ничек аңлатты. Минем аңлавымча, Мәдәният министрлыгы безнең шәһәр идарәсенә мөрәҗәгать иткән. Шәһәрдән мине тәкъдим иттеләр. Мин бик теләп ризалаштым. Поле чудеста күптән булырга хыялланган идем. Хыялым тормышка ашты. Хыялын чынга ашырырга кызы Алия белән килгән иде. Алмагачларын сузып җибәргәч, тапшыруның алып баручысы Русланның җитәкчелегенә мөрәҗәгать итеп, хәтта һөнәрен алыштырырга кушты. Дөрестән дә Түбән Кама музыка киллиятен, аннан читтән торып Казан дәүләт мәдәният институтын тәмамлаган белгеч, нигә тәгәрмәч җыю цехында эшлисең? Заводка урнаштым мин фатир алыр өчен, социальный ипотека буенча. Завод первоначальный взнос белән булышты. Шул договор буенча әле мин тагын бер ел эшләргә тиеш. Яки шул калган акчасын кайтарырга кирәк. Һәм тагын шундый бер момент бар. Бездә вредность бара. Вредность эшләп бетергәч заводтан китәрмен дип белдем. Әнә шундый туры сүзле дә булып чыкты әле мөгъҗизалар кыры уенының җиңүчесе. Түбән Камада туып үсә дә, үзебез арабыздан чыккан гап-гади авыл егете ул. Ни өчен дигәндә, аның әтисенең дә, әнисенең дә нәсел тамырлары авылдан. Әтисе ягына дип Актаныш районының Чалманарат авылына кайтып йөрсә, әнисенеке Зәй районының Сәвәләй авылы. Әнием бик иртә тормыштан китте. Бик җәфаланды, яман чир белән китте. Миңа 17 яшь иде, әнием киткәндә. Әниемә багышлап җыр язган идем мин. Бәлки сездә дә бардыр ул. Арабыздан киттең газизәнекә. Хәбәр янына утырып йыладым. Русланның әнисе Людмилага багышлап язган «Рәнҗетмәгез әнкәйләрне» дип аталган әлеге җырын Марат Фәйрушин үз репертуарына алган. Әниләргә багышлап язган тагын бер җыры бар. Син без дип яшисең, әнием, әнием. Мин сиңа җылы сүзләр сөйлим, әнием, әнием. Әлеге җырны Руслан Әмиров безнең заман дип аталган эшләүче яшьләрнең республика телевизион фестивалендә башкарган иде. Татарстан президенты ярдәмендә үткәрелүче әлеге фестивальгә бик рәхмәтле ул. Безнең заман фестивале гомумән минем өчен нык зур этәргеч булды.
әле кайчан пирамидада чыгыш ясарым. Тәгәрмәч ясаудан тыш Руслан Нардуган җыр бию ансамблендә шәһәр мәдәният йортында да эшли. Балалары Алия белән Ислам да әтиләреннән үрнәк алып, татар җыр моңында тәрбияләнеп үсә. Шәбәли маҗараларын бер сугыштан укыдым. Иҗат өчен миннән артык киңәшләр туплап алдым. Сәхнәгә менәргә ниятем бар. Җырлар язам, җырлар иҗат итәм. Менә Казанга килер алдыннан гына bir яңа җырымны яздырдым. Радиодан куярга вәгъдә иттеләр. Темаларга килгәндә, темалар бик төрле. Бу инде мәхәббәт, туган якны ярату, гаилә, ир белән хатын мөнәсәбәтләре, шундыйрак темалар. Рәсилә Йосыпова сүзләренә язылган җырын Батыр егетләр дип аталган балалар ансамбле дә башкара. Әтисе белән могҗизалар кырында катнашканга Алия бик тә горурлана. Үзем дә ышанып бетә алмыйм әле, кем уйлаган Леонид Якубовичка татарча исәнләшергә өйрәтермен дип искә ала Руслан. Исәнмесез? Это здравствуйте. Еще раз. Исәнмесез? Исәнләшүгә өйрәтүдән тыш, уенның кадрда һәм кадр артында калган кызыклы мизгелләре нәкъ җырдагыча кайта-кайта искә төшәр әле. Бүген исеңә төшмәсә, иртәгә төшәр әле. Чын әйтәмен, чын әйтәмен. Мөршидә Җихан, Ленар Хәсәнов, Татарстан яңалыклары. Үз алдымнан бердә кидем. Кыңгыр салган калпагы. Әлеге сәгатькә шундый яңалыклар иде. Мин Идел Кыямов, бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин, сау-сәламәт булыгыз.